Татар халкының тарихы кайсы чордан башлана? Төрки татарлар дигәндә кемнәр күз алдына килә? Милләтебез үткәненә багышланган тапшырулар сериясын дәвам иттерәбез. Эфирда Таяну ноктасы тапшыруы, студиядә Алмаз Гафиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Сезнең каршыгызда төймәләр бар. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Илнур әфәнде, бурынгы төркиләр арасында татарлар бар идеме? Борынгы төркиләр дигәч, менә археологик яктан инде ул кайчан формалаша башлый. Шынап та ул менә бу ерындың башында башлана. Һәм археологик яктан караганда, менә бу Кытайның үстендә булган далаларда, зур территорияда анда менә төрле антропологик яктан кабиләләр берләшеп, соңыннан без күрәбез инде 5нче гасырда Төрки халыклары чыга башлый. Менә Төрки халыклары дигәндә, иң борынгы төркиләрен дигәндә кемнәрне күздә тотып була барлыгы? Борынгы кыргызлар, борынгы уйгырлар, төркиләр һәм татарлар. Менә 4 кабилә турында, 4 халык турында дип әйтик инде. Алар төрле кабиләләрдән торган. Һәм менә иң борынгы төркиләр арасында татарлар бар. Татарлар буенча инде әзрәк әйтелә, менә алар монгол булмаган микән, теге ят кешене әйткәнме дип. Әмма менә руник язуларда да сакланган язулар буенча күренә, алар барыбер менә бүгенге көндә кабул ителгән төрки телендә барыбер сөйләшкәннәр. Әлбәттә, ул төрки телләр инде бүген үлгән төрки телләр дип санала, шул кыргыз, уйгур, татарныкы булса да. Әмма алар менә төркилеген исбатлаган нәрсә, бу 4 төрки төркеменнән соңыннан башка төркиләр барлыкка килә. Менә шушы татарлардан әйтик, соңыннан күчмә уйгурда дип танылган найманнар, киритлар, аннан соң кимаклар, кимактан беләбез инде кыпчаклар килеп чыга менә. Һәм күренә ки, менә ул борынгы татарлар арасыннан киләчәктә танылган мәшһүр төркиләр шуннан чыга. Аннан соң тагын бер менә аларның төрки икән нәрсә исбатлый. Теге төрки калганнарның эпитафияларында башта 30 татар кабиләсе, аннан соң 9 татар кабиләсе төркичә исемнәре бирелгән. Һәм аларның да соңыннан чыганакларда күренгәнчә, аларның угузлар эчендә, бу инде әлбәттә шын төркини булганнарын күрәбез. Шуңа күрә менә бу борынгылар арасында 4 әйткәнем уйгур, кыргыз, төрки һәм татар. Менә алар арасында татарлар әлбәттә бар. Димәк, Хатип әфәнде, бу очракта төрки татар дип әйтү дөресме? Бу очракта бәлкем дөрестер ул. Мин теге мисалны китерәм инде. Менә хәзер булай. Моннан әйткәнем 1-2 ел элек мин Пекинда Кытай ягы чакыру буенча зур халыкара конференцияда булдым. Һәм шунда инде пленар утырышта миңа зурлап шушындый сүз бирделәр, доклад ясадым. Һәм шушыннан соң тәнәфес булганда минем янга Кытай профессоры килде. Гадәттә алар тәрҗемәче белән йөриләр. Һәм ул инде булай ди. Менә ди, нигә профессор әфәнде русча әйтәйин дигәндә үзе әйтми, тәрҗемәчеләре, сез әйбәт сөйләдегез. Әмма бер мәсьәләдә ди сез хата җибәрдегез. Мин әйтәм, нәрсәдә? Менә ди, сез төрки татар дип әйтәсез. Мин әйтәм, бездә шулай кабул ителгән. Ну, алай кабул ителү бит дөрес түгел бит ул ди. Чөнки ди төрки этноним 5нче гасырда гына карый. Аңа тикле башка исемнәр белән йөртелгән. Инде татар бул зур бөек халык булды. Яңа эра кадәр фәлән 1000 еллар элек безнең теге Кытай составына кергән кавымнар башкалар белән аралашкан. Шуңа күрә моны әйтергә кирәк. Әйтәсе икән, ике белән төрки татар дип түгел, татар төрки. Ләкин бездә шулай кабул ителгән, төрки дигәндә киңрәк төшенчә, аннан соң татар дигәндә. Менә Илнур әйтүгә чыннан да тарихта шундый туры килә. Ниләрдән төрле хәзер кабиләләр теге татар дигәндә, аннан соң төрки, кыргыз дигәндә аларда үзгәрешләр була, үзара кирешкәннәр, ләкин татар исемен йөрткәннәр икән. Димәк, аның инде буыннан буынга чырдан чырга нинди бер өлеше килә аның. 9 татарында да, 30 татарында, башкасында да. Шуңа күрә хәзер бу исем генә түгел, аның бер теге асылы да инде шушындый соңгы дәврләргә килә. Мин шулай уйлыйм. Татар дигән төшенчә ул гомумән кайчаннан башлана, Файз әфәнде? Мин бу очракта башлар идем борынгырак чордан, әйме. Шул тикле авыр һәм катлаулы, бик бәхәсле сорау бу. Проблема әйтергә кирәк. Әлегә кадәр шишелмәгән. Чөнки белеп торасыз, соңгы елларда бит төрки халыкларның гомумән килеп чыгышын шумерлар, аккатлар белән һәм аңа кадәр булган халыклар белән дә бәйләүчеләр бар. Бигрәк Төркиядә менә бу концепция, теория бик каты нык таралган. Ягъни, мәсәлән, безнең эрга тикле 3нче, хәтта 4нче 1000 еллыкларда ук төрки халыклар булган һәм алар арасында бәлки татарлар да булгандыр.
Қытай шығанакларына келгенде, қызғанышқа қаршы біз ул шығанакларны бик нашар білебіз. Язучылар болды. Менә безнең иң борынгы төркиләр, аларның таш язмалары сакланып калган, Тоньюкук, Илтериш, Билге Каган язмаларында. Анда төркиләр составында татарлар телгә алына. Бу 6-7-8 гасырлар, әйме. Алар һичшиксезлектә булган. Алар без белгән чыганаклардан әйтәм мин. Менә безнең кызганычка каршы чыганаклар белән махсус шөгыльләнүче галимнәр юк. Қытай шығанақларын үйренерге керек. Бұл шырақта бірке Қытай вәкілі сіздің яңа келуі де шырақлы білді? Қытайның мұна бұлай бет. Қытайның қазір мұна шушыннан, мұна мен біраз бақасқа кірір едім Фаяз әфәнді білән, дәй Қытай шығанақларын. Әбет мұна 19-шы ғасырның азағында Паркер деген. Британия, Англия ғалимі. Оның шушы татар тарихына бағышынан мақсус китабы. Аны Германияда, Америкада яшәгән Мирзаян рус теленә тәрҗемә итте. Хәзер анда Қытай шығанақларына таянып, инде татар элементын, татар сүзләрен бик күп китерә. Татарның менә шунда ул әйбәт. Андан Якиновта, кайбер башкаларда Қытай шығанақлары бик яхшы файдаланыла. Ләкин кызганыч ки, без менә бүген ул менә үзебезнең галимнәрнең бу хезмәтләрен тиешенчә бәлкем өйрәнми торганбыздыр, бәлкем игътибар итми торганбыздыр. Паркерның ул китабын без бик яхшы беләбез, әмма ул шығанақ түгел. Шығанақ буларак аларны бастырып чыгарга кирәк. Бұрынғы Қытай ел язмашыларының сүзләрен. Паркер бу яктан Қытай шығанақлар менә мен Қазақстанга еш барам. Қазақстанда шул тикле элекке тарихны өйрәнү көчле бара. Хәзер аларның махсус Қытай шығанақлы өйрәнүчеләре бар. Аның буенча җыентыклар, китаплар чыга. Һәм тагын бер кызыклы әйбер. Төрки тарихы, элеккеге безнең тарих хакында сүз бара икән, инде ул күп вакытта инде Казак дип әйтелә. Монсында истәт. Һәм аны еш кына бутыйлар әле бүген. Әйдәгез шул шыр мөхитенә күчер өчен Алмазга да сүз берик. Алмаз, сез нәрсә белән шөгыльләнәсез һәм үзегезнең менә бүген студиягә алып килгән музыкаль кораллар турында да сөйләп китсәгез иде. Хәерле кишләр. Минем исемем Алмаз, һәм мин Алпар төркеменең җитәкчесе. Хәзерге көндә мин аспирант һәм Геннадий Михайлович Макаровның укучысы буларак инструментларның дәвамын, реконструкцияларын дәвам итәм. Хәзерге көндә мин әйтә алам, безнең ареалда инде төрки музыкаль инструментлар күбрәк инде шул Казакстанда, күбрәк шул автономия булган республикаларда яхшы сакланып калган. Ләкин шулай ук татарларга килә калсак, ничек кенә без борынгы булсак та, ләкин бүгенге хәтле инструментларыбыз шул кадәр күп калмаган. Һәм инде бу бик зур проблема. Һәм безнең нидер стереотип бүгенге көндә тотып тора инде. Милли музыкаль культура белән ассоциация булган чакта нәрсә беренче уйга килә инде. Әлбәттә сабантуй уеннары, әлбәттә биюләр, әлбәттә шаян музыкаль культура һәм менә шул инде күбрәк гармон һәм шундый өстәл янында утырып җырлый торган көйләр булган. Ләкин безнең бит инде 10-нчы гасырдан бирле дәүләтебез, Бөек Болгар дәүләтебез булган инде Алтын Урда һәм Казан ханлыгы. Әлбәттә инде анда да безнең милли музыкаль культура бик көчле булган һәм дә инде ханлыклар арасында да безнең оркестрлар, ансамбльләр булган. Шулай ук шығанаклардан килә калсак, Бабур үзенең Бабурнамасында да язып җибәргән Мөхәммәд Амин ханга махсус бер оркестр җибәргән булган һәм инде әлбәттә Геннадий Михайлович Макаров шулай да үзе дә әйтеп калган иде, үзенең шундый бер гипотезасын Султан Габашиның нидер нәселендә шундый музыкантлар булган дип, чөнки аның теге үзенең нәселдән нәселгә килә торган музыкаль экспедициялар ясау һәм дә инде гаиләләрендә музыкаль белем бирү ул да инде шығанаклардан килә кала. Әйтә алабыз, менә шул Казан ханлыгында да төрле киселеш, төрле музыкаль юнәлешләр булган, инде кайсындадыр Кыпчак юнәлеше, кайсындадыр инде Урта Азия традициясе булган. Шуңа күрә тәкъдим итсәгез иде, бүген аларны менә алып килгән икән музыкаль инструментларны, аңлатып китсәгез нинди инструмент бу һәм берничә булса да әзрәк көй ишетсәк иде аннан. Мин беренче башлыйсым килә инде әлбәттә. Шакир әйтә бит, беренче музыкант кеше ос сөйләргә тиеш, уйнарга хәзерләргә тиеш. Монда икесе дә бар. Бүгенге көндә инде башлыйсы килә менә бу думбра дигән инструменттан без аны күп шығанаклардан ишетәбез, әйтәләр безгә. Юк, бу инде балалайка дип, как бы
серьезный, чөнки 18 гасырда Василий Васильевич Андреев үзе оркестр ясап, балалайкалар шундай бер төркем оркестр ясап, думбырага ошаган инструментлардан айрым классический академизация уздырып, алар инде шундай бер юнәлеш чыгардылар. Һәм инде менә бу рус милли инструментлары инде зур үсешкә ия була. Уйнап күрсәтсәгез иде. Хәзер менә бу инструмент буенча әйтеп киткәч, хәзер менә мин все-таки икенче инструментны да алам. Се яхшырак. Бу безнең танбур исемле инструмент. Көйне таныганнардыр дип ышанып калабыз һәм курайда бар. Гадәттә курайларны инде без ничектер башка материалдан ясалган күрә идек. Сезнең нәрсәдән ясалган ул? Бу курай безнең хәзерәк борынгы форм факторга кайту булды, чөнки белсәк бүгенге безнең татар курае дип йөрткән флейтовый инструмент, сыбызгылы курай дип әйтергә була инде, чөнки аның сыбызгысы бар. Һәм инде ул безнең күбрәк педагогический форматта эшләнгән инструмент буларак танылган 60-нчы елларда, 20-нчы гасырның 60-нчы елларында мәктәп балалары өчен элекке материаллар булмаганга күрә безнең инде күбрәк чаңгы таякларыннан киселеп, мақсат шундый флейтовый инструментлар ясалган. Хәзерге көндә инде без инде төрле технологик яктан үсеш алдык һәм аларны инде яхшы итеп тимердән дә ясыйлар. Бүгенге көндә без шпоннан да ясыйбыз. Булай дисәң, менә бу курайны моннан 1000 ел элек фәлән җирдән таптык дисәк, анда әле кызык булыр. Бунда ясалганын билгеле, әсе уйнап килә. Әйе, уйнагыз, рәхим итегез. Димәк, яңгырауы да башка төрле әлеге инструментның. Бик зур рәхмәт сезгә, алкышлап алыйк һәм татар халкының башка үзенчәлекләре турында рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяны нуктасы тапшыру. Без бүген Төрки татар халыклары турында сөйләшәбез. Илнур әфәнде, рекламага киткәнчә әзрәк тарихка инде кирип алган идек, ләкин менә чыннан да чыганакларда ничек чагыла әлеге чорлар. Һәм күпләр бит инде барыбер төрки халыклары белән бәйләмәскә дә тырыша татарларны. Менә бу кайдан килә? Бу каян ки әлбәттә ангажированность дигән бер улай бер фән кешеләрендә дә бар. Әмма менә чыганаклардан әйткәнчә, Хатыйб абый да әйтте, Кытайлар килгән дигәндән дип, Кытайда аңа тәкъдимне аңлатты. Менә ул Кытай чыганаклары шынында бик күп өйрәнелгән. Бүгенге көндә инде анда яңаны табу бик авыр, бигрәк тә Европа галимнәре аны инде 19-20 гасырда бик күп өйрәнелгән. Һәм менә татар исеме беренче чынлап та Китай чыганакларында 1600 ел элек яздырып калынган. Аннан соң татар исеме шул хәтле менә тарала башлый, бигрәк тә 10-11 гасырда зур территорияда анда татар даласы дигән, татар кызы дигән, менә ул шундый бер исем кулланыла башлый. Соңыннан Рашидаддин менә шулай дип әйтә, ул татарлар шул хәтле мәшһүр булдылар, бөтен күчмә анда халык бөтенесе үзен татар дип уйлый башлады, бездә дип. Һәм без менә фәнни яктан да әйтәбез, татар исеме ул тик этник индоним гына түгел, үз атама гына түгел, киңәйтеп тә политоним мәгънәсендә дә кулланылган. Шул Кытайда, мәсәлән, Кытайдан алып Европага кадәрле. Әле чыганаклардан тыш тагын бик кызык бер әйбер, менә Мәскәү галиме Курбатов, ул топонимиканы өйрәнә. Һәм татар топонимикасы буенча аның китабында бөтен Евразияны китерә.
Японияга 7-нче гасырда татар кабилеләренең үткәнен, Балканга кадәрле килеп җиткәннәрен, бу Алтын Урдага кадәрлек булганын аңлашыла. Нинди дәлилләр бар моның Ул турында? топонимикаларны карый һәм күрсәтә моның бу тарихи топонимикалар. Һәм шунда бик кызык бер аның бер фикерне әйтә, татар белән һәр вакыт бергә Казан дигән исемдә йөргән. Димәк ки, монда тик этник мәсьәлә турында гына сүз бара. Димәк ки, Казан сүзе исем астында ниндидер татар белән һәр вакыт йөргән ниндидер бер кабилә дә булганлыгы турында аңлыйбыз инде монда. Шуңа күрә безнең Казан шәһәрендә бәлки ул шул татарлар белән бәйле булуы да Барып таша, Файз әфәнде килешә микән? Сез ниндирәк чыганакларга нигезләндегез? Менә татар атамасыннан 10-нчы йөздә яшәгән Фарсының бөек шагыйре классик Рүдәки матур кызның матур күзен татар күзе белән чагыштыра. Әйе, Файз әфәнде? Үзенчәлекләр турында сөйләгәндә, төрекләрдән Türkiye халыклардан, Türkiye каганаты безгә нинди сифатлар күчкән. Мин монда беренче чиратта әйтер идем, тәңришелек. Һәм соңгы вакытта бик күп сөйлибез толерантлык турында, әйме. Зур гына дәүләт. Төркиләр үзләре тәңригә табынганнар, әмма анда булган буддистлар да, анда булган илгәреге христианнар да, несторианнар, анда булган мәҗүсиләр дә бөтенесе рәхәтләнеп кем нинди динне тота, шунда тотканнар, бер нинди эзәрлекләү булмаган. Бу бик кызык нәрсә. Ягъни без аны кабул итеп алганбыз. Соңгы Хәзәр каганатында да шулай ук, безнең болгарларда да шушындый ук нәрсә, әйме, эзәрлекләү диннәрне юк. Һәм безгә хәзерге көнгә тикле ул килеп җиткән. Тәңре, ислам динне өчен без бик җиңел кабул итәбез, чөнки Тәңре ул инде әйтергә кирәк, менә бер дин дигән сүз, әйме. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләне да без бит кабыша и Тәңрем дип әйтәбез. Аннан соң тагын менә шул шыр белән шөгыльләнгәндә дип әйттем минде, мин игътибар иттем төркиләрнең теленә. Тугышының бер китабы бар. Ул анда яңаша укый кайбер таш язмаларны һәм үзенең китабының ахырында китерә сүзлек. Менә бу 7-8 гасырларда язылган таш язмалардагы сүзләрне китерә. Һәм ул сүзләрнең яртысыннан артыграгы 50-60% хәзерге татар теленә бик якын тора. Ягъни мәсәлән, безнең телебездә күренеп тора, болгар телдә шулай булгандыр дип уйлыйм инде. Гомумән төрки телләр бит алар бер-берсенә якын. Әйе, Хатип әфәндегә дә сүз бирик әле, бу уңайдан менә әсәрләрдә, шул ук язмаларда нинди үзенчәлекләр чагыла? Хәзер язмадан дигәндә менә бит безнең теге борынгы чорны без инде 13-нче йөзләргә кадәр уртак мирас дип карыйбыз. Да башка төрегендә анда теге бәхәс тудырмас өчен ни дәрәҗәдә анда әлбәттә берәүнең күбрәк, берәүнең мәсәлән уйгырны күбрәк, анда өлеше башканы күбрәк. Хәзер бит менә инде төрки шартлы рәвештә 5-нче гасырга кадәр да без әйтә алабыз, язулары булган. Менә заманында безнең мәшһүр күренекле профессорыбыз Әсәр Мөхәммәдиев антекшергән Туран язу, Рум язу, яңа эра кадәр булган. Аның нигезендә 6-7 гасырларда Рум дип йөртелгән язу, аннан соң 7-8 гасырларда 7-8 гасырлар аралыгында уйгыр язу, аннан гарәп язу керә. Менә ничә шушындый алфавит, ничә язуны булдырганнар. Аннан хәзер икенчедән бит менә шушы чордан безнең гаҗәеп күп язма исәлекләр калган. Ул Рум теге эпитафик язмалар, менә телгә алынды Күлтәгин туникуклар, анна алтын ярыклар, тәгъбир нәмәләр. Аннан соң хәзер бу яккарак килгәч Мәхмүд Кашгарыйның 1072-1074 елда төзелгән сүзлеге. Бу бит әгәр дә урыстамы, әгәр нидән грузиндан булса, алар бөтен дөньяга шаулары, искиткеч хәзинә. Анда фольклоры да, анда тарихы да, башкасы да бар, теле дә бар. Һәм тагын шунысы, менә бу Мәхмүд Кашгарыйның 1072-74 елгы сүзлегендә андан фәлән 100 ел элекләрдә бит теркәлгән материаллар. Хәзер тел ягына алып карасаң, алар бүгенге укучыга хәзер шушыннан аңлашыла. Мәсәлән, эт карыйсар ятып үреш. Андыз булса ат үлмәс. Аннан соң хәзер тау белән тау сырашмаса да, кеше белән кеше сырабрас варианты гына хәзер шушыннан брин мең булыр, тама күл булыр. Хәзер һәм аннан бит менә шундый төрки татар теле бик аз үзгәргән. Хәзер безнең менә шушына мәсәлән русның теге слава полку игрысын алып кара, аны тәрҗемә итмичә күп урыс аңламый. Ә монда безнең элеккеге чордагы язма исәлекләрдә күпчелеге аңлашыла. Шуңа күрә менә бу чорда безнең гаҗәеп бай. Ул кытат күбелек әсәр
әсәр Юсуф Баласақунның, бу бит Дахияны әсәр 1969 елны Әхмәт Югнәки һәм хәзер аннан 12-нче йөздә килә бөек Әхмәт Энигә, Әхмәт Югнә, Әхмәт Ясауи, Сөләйман Бакырганилар. Булар бит менә шушыннан үз чорында да, аннан соң Төрки шул исәптән татар язмышында искиткеч зур роль уйнаганнар. Аларның традициялары безнең әдәбиятыбызда, рухи тормышыбызда гасырдан гасырга, дистәдән дистә, елдан елга дәвам иткәннәр. Шуңа күрә, менә безнең тамырларыбыз хәзер шушыннан татарның әдәбияты, татарның рухи культурасының мөһим бер чыганагы шушындый борынгы төрки чордан килә. Һәм бәлки шул чорга мөрәҗәгать итәргә кирәктер дә. Менә алмаз, сез ни өчен бу чорны өйрәнергә булдыгыз? Һәм сезнең өчен менә ниндирәк яңалыклар ачылды? Гомумән мин үземнең эшләремдә музыкаль тюркология бер шундый бер областьны карарга ниятем бар. Чөнки күп кенә инструментлар югалуга карамастан, менә шул музыкаль тюркология нигезендә без аларны торгыза алабыз. Чөнки менә шул музыкаль тюркология безгә менә бу актапларны ничектер ачыкларга ярдәм итә. Безнең менә бу бер ареалда булуыбыз, берничә милләтләр берлегендә булуыбыз, менә бу милли инструментларның шул ареалга бөтенебезгә бер уникум булуы. Хәзер чөнки менә курайларның да этимологик яклардан теге охшаш булуы, думбраларның да, кылкыбызның да, эпос дастаннарның да, Дәде Куркытны алсак, Идегәй дастанын алсак, төрле төрки милләтләрне хас. Һәм дә инде біз аларны шул музыкаль тюркология нигезендә торгызып, музыкаль жанрларны эшкәртергә тиешбез. Olmaz. Менә 1369 елда язылган Хисам Кәтим Җимҗимә Султан. Анда теге оркестр, анда музыка инструментлары башкалар, берничә теге 20ләп саналап. Менә аңа игътибар ит әле. Барабаны да бар, курайы да бар, башкасы, табыл башкалар. Менә ул бит теге һавадан алмаган, тормышта булган хәзер шушына. Һәм аны әйтелә инде, менә бит монда Алтын Урда чорында кем килә? Ибн Батута килә. Ибн Батута әйтә, андагы ди Үзбәк ханның сараендагы ди музыкантлар ди, андагы хәзер тамаша кыла дөньяны күргән кеше. Шуңа күрә моның әсәренә Алтын Урда җирлегеннән кергән менә шундый вакыйгалар. Ә бит Алтын Урдада бу вакыйгалар иң беренче ратта үзенең борынгы төркидән килә, Болгар чорларыннан килә. Һәм без тагын бер мәсьәләгә тукталмый кала алмыйбыз. Илнур әфәнде, менә ни өчен хәзер шул ук төрки татар тарихын өйрәнгәндә һаманда сәяси яктан ничектер үзгәрешләр кертергә тырышалар. Һәм бигрәк тә татар халкы турында сүз барганда, ни өчен тарихны үзгәртү, кирәкмәгән якка буру сәясәте башкарыла икән? Беренчедән, тарих үзе процесс, һәм бүгенге көндә шулай ул процесслар дәвам итә. Ул процесслар эчендә татарны күрергә теләмәгәннәр бар. Аны безнең бөек Тукаебыз әйткән кара көчләр дип инде. Алар да бардыр. Фәндә дә бар бу кызганычка каршы. Менә безнең Алтын Урда буенча журнал бар. Анда иң беренчеләрендә Сергей Григорьевич Кляшторный бар иде. Мин аның макаләләрен карам да борынгы төркиләр буенча. Монголика журналында ул аларны бәлки төрки булганнар дип яза иде. Тюркологиядә бәлки монгол булганнар дип. Мин Сергей Григорьевич менә миңа монголика язган кебек языгыз әле дип шаярып әйттем дә, ул язып бирде. Чынлап та аларның татар икәнен, төрки телле икәнлекләрен руникаларга күрсәтеп. Фәндә бу кызганычка каршы бар. Һәм икенче бер проблема ул бездә галимнәрнең җитмәү, әлбәттә. Шул ук чыганакларны өйрәнү буенча, Кытай чыганаклар буенча бездә бер галим дә юк. Шул ук фарсы, гарәпләрдә бераз чыганаклар буенча әзрәк бар. Шул ук төрки теллеләрне дә менә Нагҗил Фарадис без тәрҗемә итеп чыгара алдык. Анда да бүгенге көндә 2-3 кеше генә аны эшли аладыр бәлки. Ягъни татар тарихын өйрәнгәндә стратегик төшенә торган безнең әлбәттә академия наукта бар, республикабызда бар кебек, әмма стратегик яктан моны һаман димәк куя алмаганбыз әле өйрәнү. Ул чорга тешләре үтүче галимнәр кызганыч бик аз шул. Әзерләнми. Кими барадыр. Фаяз әфәнде, әгәр дә традицион рәвештә нәтиҗә ясап әйтсәк, менә бу чорны өйрәнгәндә, тарихны өйрәнгәндә, төрки татар халкын өйрәнгәндә, нәрсә таяну тасларга тиеш? Аңладым. Нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Менә без яңа гына әйтеп киттек, хәзерге заманда яшәп ятучы бөтен төрки халыклар, Азербайҗаннар, анда агуз телендә сөйләүче халыкларны тәм төрекмәннәр, казаклар, үзбәкләр һәм башкалар, бөтенесе үзләренең язма тарихларын әйтергә кирәк төрки каганатыннан башлый. Менә бу нәрсә бер караганда бик яхшы югарыда утыручылар өчен. Икенче караганда куркынычрак. Чөнки
Төрки каганаты бүтін менә шушы халыкларны берләштерә. Ул берләштерү ул куркыныч нәрсә безнең югарыда утыручылар өчен. Димәк, әйе. Менә бу сәясәткә кирип китә инде. Әмма ләкин бу юлдан тайпылмаска кирәк. Төрки каганатын өйрәнгәндә бүтін төрки дөньяда яшәүче галимнәр берләшеп эшләргә тиеш. Элек без аңа игътибар итмәдек, хәзер инде бу юнәлештә эшли башладык, Аллага шөкер. Ничек кенә булмасын, төрле чыганакларда тарих ул, әлбәттә инде төрлечә бирелә. Иң мөһиме, без инде үз милләтебезнең нигезләрен онытмасак иде. Исәнлектә күрешергә язсын.